Исәнмесез, минем нәниләрем! Здравствуйте, мои милые ребята! У Азата есть друзья. Он хочет позвать их к себе в гости. Давайте мы тоже к нему заглянем. Алло! Алло! Исәнме, Булат? Мин Азат. Хәерле көн, Азат. Хәлләр ничек? Әйбәт. Булат, миңа кунакка кил. Рәхмәт. Мин кунакка киләм. Алло! Алло! Исәнме, Ләйсән? Мин Алсу. Хәерле көн, Алсу. Хәлләр ничек? Әйбәт. Ләйсән, миңа кунакка кил. Рәхмәт. Мин кунакка Киләм. Булат, мә шәй. Эш. Рәхмәт, шәй тәмле. Ләйсән, мә шәй. Эш. Юк, мин сок эчәм. Булат, мә алма. Аша. Рәхмәт, алма тәмле. Сау бул, Азат. Сау бул, Булат. Сау бул, Алсу. Сау бул, Ләйсән.